11 гасырлар урталарында Европада хәзерге заман тарихчылары феодал дип аталган иҗтимагый строй урнаша. Бүгенге дәресебездә сүз әлеге стройның 3нче сословиесе, ягъни крестьяннар турында булыр. Тема урта гасырлар авылы һәм аның халкы. Урта гасырларда сеньорсыз җир юк дигән кагыйдә яши. 9-10 гасырларда Көнбатыш Европадагы бөтен җирләр аксыя һәм рухани феодаллар кулында туплана. Феодал биләмәсе, ягъни вотчина, феодалның бәйле крестьяннар һәм сарай хезмәтчеләре хезмәт куя торган хуҗалыгы барлыкка килә. Биләмә уртасында койма белән әйләндереп алынган хуҗа утары, соңрак замок урнаша. Монда феодалның һәм аның идарәчесенең ие, ашлык һәм башка азык-төлек саклау амбарлары, ат, сыер, эт абзарлары көтәклек була. Биләмәдәге шәшүлек һәм башка җирләр ике өлешкә, хуҗа басуына һәм крестьян иманаларына бүленә. Хуҗа басуыннан җыелган уңыш феодал амбарына керә. Крестьян үз хуҗалыгында эшләп, үзен һәм гаиләсен туендыра. Үз үгезләре һәм атлары, үз эш кораллары белән хуҗа басуында үз иманасын да эшкәртә. Җирдән файдаланган өчен бәйле крестьяннар мәҗбүри вазифалар үтәргә тиеш була. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Әлеге мәҗбүри эшләр нинди булган соң? Бәйле крестьянның төп йөкләмәләре барщина һәм оброк була. Барщина дип крестьянның алпавыт хуҗалыгында түләүсез башкарган һәммә эшләрен атыйлар. Алар хуҗаның шәшүлек җирен эшкәртәләр, аның йортын, күперләрен төзекләндерәләр, буаларны чистарталар, балык тоталар. Крестьяннар вотчина хуҗасына оброк түләргә, үз хуҗалыкларындагы азык-төлекнең һәм шулай ук үзләре җитештергән әйберләрнең бер өлешен кайбер очракларда акча бирергә тиеш булалар. Крестьяннарны йөкләмәләр үтәргә мәҗбүр итү өчен сеньорларга алар өстеннән власть кирәк була. Феодаллар үз биләмәләрендә яшәгән һәм җир буенча бәйле кешеләрне хөкемгә тарта алалар. Оброкны вакытында тапшырмаган, барщинадан начар эшләгән өчен крестьянны феодал судына чакыралар. Судьялар штрафка тарта, яисә башка төрле җәза билгели ала. Шәхси бәйле крестьяннарның хәле тагы да авыррак була. Айрыша элекеге кылларның нәселләре үз җирләре булмау өстендә шәхси иректән дә мәхрүм була. Алар хуҗа рөхсәтеннән башка авылдан чыгып китә. Үз иманасын сата, яисә башка кешегә бирә. Монастырьга китә алмый. Сеньор ул крестьяннан истәмә эш таләп итә ала. Сеньорның һәм крестьянның өстенлекләре һәм вазифалары гырыф-гадәтләр һәм язма законнар белән рәсмиләштерелә. Феодаллар арасындагы мөнәсәбәтләр феодал хукукта беркетелә. Феодал хукук шулай ук хуҗалар һәм аларга бәйле крестьяннар арасындагы мөнәсәбәтләрне дә җайга сала. Мәсәлән, әгәр сеньор алдан каралган салымнан күбрәк итеп таләп итә икән, крестьяннар общинасының аңа буйсынмаска хакы бар. Крестьяннар феодал баскычка кермәсә дә, алар хуҗаларга килешү нигезендә бәйле булалар. Шартнамә һәм ант, йөкләмәләр кебек шәхси мөнәсәбәтләр урта гасырлар Көнбатыш Европасының игътибарга лаек үзенчәлеге булып тора. Крестьяннар общинага берләшә, алар беренче чиратта хуҗалык эшләрен җайга сала. Авыл шәшүлеге крестьян иманаларын тәшкил итүче участокларга бүленә. Хуҗалык итүдә барлык общиначыларны да бер төрле шартларга кую өчен басу җире крестьяннарга төрле урыннардан бүлеп бирелә. Ул очракта күрше участоклар һәм хәтта хуҗа җире аша үтеп бирергә туры килә. Уңыш җыеп алынгач, шәшүлек җире уртак көтүлеккә әйләнә. Барлык авыл халкы шунда көтү куа. Шуңа күрә общиначылар кыр эшләрен бер үк вакытта башлыйлар һәм тәмамлыйлар. Һәм кырларга бер үк төрле ашлык чәчәләр. Шәшүлек җирләреннән кала утарда файдалана торган башка җирләр, болыннар, урманнар, күлләр һәм елгалар да була. Аларның бер өлеше хуҗаныкы исәпләнсә, общинаның да үз өлеше була.
Сеньорлар төрле юллар белән община җирләрен киметергә, крестьяннарга алардан файдалануны тыярга тырышалар. Феодаллар хәтта аларның икмәкне үз илләрендә кул тегермәне белән түгел, хуҗа тегермәнендә тартуларын таләп итәләр. Моның өчен махсус салымнар түләтәләр. Ул вакытта авыллар гадәттә 10-15, бик сирәк кенә 30лап хуҗалыктан торган. Һәр хуҗалыкта торактан тыш хуҗалык корылмалары була. Ишек алдында өй яну участогы, җиләк-җимеш, яшелчә, виноград бакчалары тоташа. Шәшүлек җире һәм чабулык аерым урнашкан була. Укучылар, крестьяннарның йортлары нинди булган соң? Крестьян йортын болшык сыланган агач киртәләр, бүрәнәләрдән яки шул тирәдә чыгарыла торган таштан салалар. Түбәсен салам, кәс яки камыш белән ябалар. Ушакка якканда төтен түшәмдәге тишек яисә ачык ишек аша чыга. Шуңа күрә стеналар кырымнан каралып беткән була. Төтен юллы мичләр салырга иренгәнче шактый вакытлар уза. Пыяласыз тар тәрәзәләрне төнгә агач капкачлар белән ябып калдыралар. Йорт җиһазлары тупас итеп эшләнгән өстәл, стена буенча куелган эскәмия, еллар буе җыелган һәм нәселдән килгән бәйрәм киемнәрен саклый торган сандыктан гыйбарәт була. Крестьяннар пешән тутырган түшәкләр салынган киң караватларда яки сәкедә йоклыйлар. Аш суны учак өстендә куелган тимер учаякка элеп, шуен чүлмәкләрдә әзерлиләр. Кыллардан аермалы буларак, крестьяннар үзләренең авыр хезмәтен хөрмәт итә һәм хезмәт сөючәнлекне югары бәяли. Крестьян гаиләсендә кияү яисә кәләш сайлаганда булачак гаилә әгъзасының булдыклылыгы, җитезлеге, хезмәт сөючәнлеге һәм тапкырлыгына күбрәк игътибар ителә. Яшьләрнең хисләре исәпкә сирәк алына. Крестьяннар җирне нигездә ата-бабаларыннан күчә килгән хезмәт кораллары, сука, ат тырмасы белән эшкәртәләр. Иген элгергәч, аны урак белән урып алалар. Таяк яки чабагач белән сугалар. Аннары ашлыкны крәк белән чыеп җилгәрәләр. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Крестьян хуҗалыгында нинди терлекләр асраганнар? Крестьян хуҗалыгында башлыча кош-корт һәм вак терлек, сарык, кәҗә, туңгыз асрыйлар. Сыер яки үгезләр аз була. Чөнки ире терлеккә кышын азык җитешми. Уңыш түбән була. Ашлыкны чәчкәнгә караганда 3 тапкыр гына күбрәк җыеп алалар. Уңыш крестьянның тырышлыгына караганда күбрәк һава тырышына бәйле була. Салкыннар һәм кырылык озакка сузылган яңгырлар һәм корткыч бөҗәкләр уҗымнарны һәлак итә. Менә шунда инде айлар, хәтта еллар буена сузылган коточкыч ачлык башлана. Стәүнә йогышлы авырулар, хәлсезләнгән, ачлы-туклы яшәгән меңнәрчә кешеләрне вакытсыз кабергә кертә. Крестьяннар авыл хуҗалыгы продуктлары һәм һөнәрчелек эшләнмәләре белән үзләрен генә түгел, хуҗаларын, аның гаиләсен, хезмәтчеләрен һәм кунакларын да тәэмин итеп тора. Вотчиналарда феодаллар стаханәләр тота. Анда хезмәтче осталар крал, ат дирбияләре ясый, хатын-кызлар тукыма тукый, кием тегә. Кеше тормышы өчен кирәкле бар нәрсә дә вотчинаның үзендә җитештерелә. Бары тик туз белән тимерне генә ярминкәләргә барып яки килеп сатучы сәүдәгәрдән азык-төлеккә алмаштырырга кирәк була. Крал һәм зиннәтле әйберләр алырга акча булсын өчен феодаллар азык запасын бер өлешен сатарга тырышалар. Яки крестьяннарны үзләренең азык-төлеген һәм эшләнмәләрен сатып, аброкны акчалата түләргә мәҗбүр итәләр. Әмма сату кыен була. Чөнки барлык күрше вотчиналарда да бер үк нәрсә җитештерелә. Крестьян ерак базарларга бара алмый. Шуңа күрә феодаллар кулына акча сирәк керә, крестьяннарда ул бөтенләй булмый диярлек.
Хуҗалык натураль була, ягъни барлык тип продуктлар һәм әйберләр сату өчен түгел, үзләре куллану өчен җитештерелә. Урта гасырлар авылы һәм аның халкы диелгән темабызның теория өлеше шуның белән тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.